Хәерле кич, сез Мөслим телевидениесен карыйсыз. Эфирда бездә кунакта сәхифәсе. 2020 ел төгәлләнә. Яңа елга як басканда һәркем узган ел дәвамында башкарылган эшләрне анализлап, киләсе елга планнар корадыр. Бездә бүген кунагыбыз район башлыгы Рамил Муллин белән 2020 елда башкарылган эшләрне барларбыз, йомгак ясарбыз һәм 2021 елга планнар белән танышырбыз. Хәерле кич, Рамил Хәмзович. Хәерле кич. Рамил Хәмзович, 2020 елда башкарылган эшләрне барлап үтик әле. Ел вакыйгасы булып, хәтердә уелып калырлык нинди вакыйгалар, нинди эшләр башланды? Башкарылды. Әлбәттә, инде безнең бу ел 3 зур вакыйга белән бәйле булды. Беренчесе инде аның шушы таистларның 100 еллыгы белән дип әйтәбез. Татарстан Автоном Социалистик Республиканың 100 еллыгы белән бәйле булды инде. Шуның белән бергә Мөслимнең 90 еллыгы. Әлбәттә, бу бик зур вакыйга, чөнки инде бер гасыр дәвамында Татарстан инде дәүләтчелектән алып инде бүген икътисад яктында, сәяси яктында үзен таныткан җирлекләрнең берсе, дәүләтләрнең берсе дип әйтергә була. Россия күләмендә генә түгел, бүген дөнья күләм Татарстанның кайда икәнен беләләр. Һәм әлбәттә инде бу чаралар безнең Мөслимдә дә январьда старт бирелде. Һәм инде 200-гә якын чара планлаштырылган, күбесе инде эшләнелде, махсус урамнар эшләнелде, махсус инде безнең Сабантуй майданчыклары шушы дата белән бәйләп, махсус флаглар, һәм инде өлкәннәребезне игътибарлы булып, медальләр тапшырып, шушы зур вакыйгаларны без уздыра алдык. Икенче зур вакыйгаларның берсе әлбәттә инде ул безнең 75 еллык. 75 еллык, чөнки зур югалтулар белән, зур афатлар белән килгән җиңүне без әлбәттә игътибарсыз калырга тиеш түгел. Һәм инде чынында Россия күләм, дәүләтебез күләм бу чаралар бик югары дәрәҗәдә үткәрелде. Бездә дә Аллаһка шөкер инде без моңа зур әзерлек белән килдек. Җиңү майданын, паркын ремонтлый алдык, махсус аллеялар эшләнелде, батырлар йорты музее эшләнелде. Инде үзебезнең ветераннарыбызга игътибар бирдек. Әле менә Аллаһка шөкер инде исән чакта Гыйндулла абыйга да медален тапшыра алдык. Бүген инде 5 кенә ветераныбыз калса да, без инде алар безнең өчен бик кадерле. Ләкин нәрсә генә булса да, бүген бәйрәм инде ул күбрәк яшьләр өчен, шушы киләсе буын өчен эшләнелгән чаралар булып истә калды. Һәм инде без Аллаһка шөкер бу чараларны бик матур итеп уздырдык дип әйтәсем килә инде. Өченчесе инде безнең зур вакыйгаларның берсе әлбәттә инде сайлаулар булды. Бер яктан инде без җирле үзидарә белән эшли башлаганга 2006 елдан инде менә безнең инде хәзер 14 ел була. Бу инде киләсе сайлауларда 148 депутат сайланды, җирлек башлыклары сайланды, район башлыгы сайланды. Бу инде әлбәттә безнең җирлегебезнең тотрыклыгының бер нигезе дип әйтергә кирәк. Шушы эшләгән депутатларыбызның белән эшләү инде һәм иң мөһиме без инде республикабызның президентын сайладык. Бүген дә менә мин зур рәхмәтле Мөслим халкы актив рәвештә катнашып, авылларыбызда активлык күрсәтеп, без инде 93%-ка якын президентыбызга тавыш биреп, инде матур күрсәткечләр белән, матур җиңү белән без инде президентыбызга үзебезнең рәхмәтебезне җиткерә алдык. Шунда менә бу эш зур вакыйга безнең инде төп юнәлеш булып булды. Ел дәверендә аның белән бәйле булды төзелешләр, зур объектларга килгәндә инде безнең бассейн ачылды, төзелде, сәнгать мәктәбе төзелде, ремонтланды, реконструкция төзелде, мәктәпләребезне ремонтлый алдык, юлларыбызны төзей алдык. Әлбәттә, объектлар төзекләндерү эшендә бик күп эшләдек. 1 миллиард 100 миллион чамасы инде без инвестиция кертә алдык шушы төзелеш объектларына. Ләкин нәрсә генә булса да, безнең инде төп юнәлеш һәм төп нигезләмә шушы 3 зур вакыйга белән бәйле булды. Мөслим районы нигездә авыл хуҗалыгы районы һәм менә бу авыл хуҗалыгы өлкәсендә башкарылган эшләргә дә тукталып үтик әле. Чынында бу ел безнең өчен бик уңышлы ел булды. Әйткәнемчә инде әле менә 5 ел элек кенә без инде һәр вакытта тәнкыйтькә таган районнарның берсе идек. Җир белән эшләү булсынмы, терлекчелек булсынмы, кышлык юнәлешендә булсынмы, бүген Аллаһка шөкер Мөслимне кайда икәнен беләләр. Менә без бу ел 156 мең тонна икмәк җыя алдык. Әле 5 ел элек кенә без 80 мең тонна икмәк тә җыя алмый идек. Менә без бермә-бер арттыра алдык. Әлбәттә, бу зур инвестициялар белән бәйле булды. Аллаһка шөкер бүген Мөслим дигә менә Намус компаниясе беренчеләрдән булып кирип, яңа технология күрсәтте, яңа техника күрсәтте, яңаша җирләр эшкәртергә өйрәттеләр. Бүген үзебездә күп еллар эшләп килгән Намус, Туган як агрофирмасы, Исламов крестьян фермер хуҗалыклары, үзебезнең фермерларыбыз бик каты күтәрелделәр. Һәм инде зур җиңү әлбәттә инде безнең Август компаниясе кергәч булды. Алар инде безнең шушы Вамин җирлегенә кирип,
банкрот массасын алып, 4 миллиардтан артык инвестиция кертеп, дөньяда нинди бүген яңа техника бар, яңа технология бар, алар безгә күрсәтеп, бүген инде чыннан да Мөслимдә нык зур нигез, яхшы нигез салынды авыл хуҗалыгына. Мин дә өметләнәм, әле без моның белән туктап калмабыз. Менә бүген шушы компанияларның, оешмаларның эшләүләре киләчәктә безнең менә әйтергә кирәк, ул бит аның белән тукталмады. Бүген менә Туган Як компаниялары, Намус компаниялары, алар бик зур инвестиция кертергә җыеналар 2нче елларга. Август шулай ук дәвам итәчәк инвестицияларын. Һәм инде без өметләнәбез, шушы 2 ел эчендә без 200 мең тонна Аллаһ Тәгалә насыйп итсә, шул икмәкне җыярга бөтен мөмкинлегебез бар. Бу әлбәттә бик зур күрсәткеч. Моның артында зур хезмәт тора, зур технологиялар тора, яңа технологиялар, заманча технологиялар тора. Шуңа күрә әлбәттә без инде бүген авыл хуҗалыгында республикада беренче 10лыкта түгел, инде беренче 5лектә барабыз икмәк җыю буенча. Аллаһка шөкер, зур инвестициялар кертелде терлекчелек юнәлешендә. Бүген Август компаниясе яңа мега комплекс төзеп ята. Бүген инде 2400 башка планлаштырылган комплексның 1200 инде бүген әзер. Шушы көннәрдә инде уже маллар кирип, без инде аны сафка тапшырабыз дип торабыз. Киләсе синаның киләсе 1200 аның майлар июньләргә Алла бирсә булыр дип торабыз инде исән булсак. Бу әлбәттә инде терлекчелектә дә шулай ук уңай үзгәрешләр бирә. Туган якта безнең инде шулай ук терлекчелектә бир зур инвестициялар кертеп, моторга эшне алып бара. Гаилә фермалары алып бара. Һәм инде әйтергә кирәк, үзебезнең әйтик флагман булган, безне таныткан бүген инде кышлык юнәлеше. Аллаһка шөкер, бүген 35 майданчык эшләп килә. Шундый зур яхшы эшләүчеләр, мәсәлән, Шайка агрофирмалар белән бер тиңдәш безнең кешеләребез дә эшләп килә. Бүген инде алар чебиге тавык кына түгел, эмбрион сатып, Резен, әле без моныңча Резен шәһәренә бирәйек, бүген Уфа шәһәренә дә эмбрион биреп, бүген без инде Рәсәй күләм әйтик бактериологик теге иминлекне тәэмин итүдә бик зур үзебезнең урынны алып торабыз бүгенге көндә. Шуңа күрә менә бу инде әлбәттә зур казанышлар дип әйтергә кирәк. Инде менә ул гына да түгел, әле без моныңча кышныкны үстерәйек. Менә хәзер инде зур инвестициялар кертеп бүген Михайловка җирлегендә яңа комплекс төзелеп ята, 350 миллионлык анда инде киләчәктә тавык эшкәртелеп, инде продукция чыгар дип без өметләнеп торабыз. Һәм шуны әйтергә кирәк, бүген инде егетләребез үстерүгә түгел, инде Рәсәй күләм выставкаларда катнашып, инде үз урыннарын күрсәтеп, бүген инде Рәсәй күләм урыннары менә әле күптән түгел генә Ирек Хамадишин җиңү яулап, инде Мөслимнең кайда икәнен бүген тагын да исбатлап, тагын да безгә күрсәтте. Шуңа күрә Аллаһка шөкер, мин шуны әйтәсем килә, авыл хуҗалыгында инде бик зур инвестициялар кертеп, бик ныклы нигез салынды. Мин өметләнеп торам инде киләчәктә без инде барлык күрсәткечләр буенча шул беренче 10лыкта барып, мотор итеп инде кешене эшли итеп, мотор итеп авыл хуҗалыгы юнәлешен алып барабыз дип торам. 2020 елда социаль инфраструктура үсеш өлкәсендә нинди үзгәрешләр, нинди яңалыклар булдыра Мирхан Азович? Беренчесе иң мөһиме тотрыклыкны тәэмин итәлдек. Чөнки быел бик үзенчәлекле булды. Ул җиңел ел булмады ул. Чөнки күп кенә менә оешмаларыбыз тукталды пандемия бәйле. Безнең Аллаһка шөкер бу мәсьәләдә бер генә оешмабыз да туктамады. Бер генә көнгә без туктамадык. Менә карасак, бүген эшләп килгән Агромастер компаниясе. Аның бүген киләсе елның июньнә хәтле аның заказлары бар. Елны да бик матурга әйтеп тамамлыйлар. Бүген яңа технологиялар кулланып, бүген үзебезнең эшләгән кеше 400дән артык кеше һәм урта эшмәкәрлек субъектлары. Алар барсы да бүген тотрыклыгын тәэмин итеп, бүген эшне алып баралар. Сөт эшкәртү булсынмы, тимер белән эшләү булсынмы, башкасы булсын, булар инде бүген матурга эшне алып баралар. Шуңа күрә мин бу мәсьәләдә әлбәттә ел белән канәгать дип әйтергә була. Шунысы куандыра. Менә 5 ел элек кенә безнең урта хезмәт хакы 19 мең. Biz bu yıl 32 mindən artıq, orta xidmət haqqı 32 mindən artıq. Bu nə deyən söz? Əlbəttə bütün 32 min almır. Lakin bugün uyuşmalar, mənə Agromaster kimi, Avus kompaniyalar kimi, onlar bugün 50, 60, 70, 80 min zarpat alırlar bugün. То есть, mənə şu hesabqa bizim orta xidmət haqqı bugün 32 min. Büdjet sferasında Allah'a şükür zarfatlar bugün oңайга үзгәртәләр. Bu şuna görə bu җирлекнең bir тотрыклыгының bir нигезедер. Бүген 6 миллиард 400 миллион сумлык үзебезнең продукцияны җитештердек. Шунысы куандыра. Менә без индекс промышленного производства дибез, то есть менә үсеш. Бүген әле ул теге күп кенә илләрдә минус белән бара, 100дә минус белән бара. Безнең азакынча 2 ел эчендә ул үсеш белән бара. Менә быел без 139% белән аны тамамларбыз дип торабыз инде Алла бирсә да. Бу бик югары күрсәткеч. 100%тан 40%ка безнең үсеш белән. Бу бик зур күрсәткеч. Бөтен дөнья күләм әйтик бу пандемия бәйле булган бөтен җирдә утырыш булганда без 40%ка үсеш белән елны тамамлыйбыз. Шуңа күрә мин әйтәсем килә, шушысы куандыра. Менә бу эшмәкәрлек мәсьәләсендә без инде икенче сулыш булыр дип өметләнеп торабыз. Чөнки менә без хәзер шундый этапка керәбез. Аллаһка шөкер, бүген җирнең дә хакы бар. Чөнки без авыл хуҗалыгы булсынмы,
эшнең дә хакы бар, кешенең дә хакы бар. Бүген Аллага шөкер үзебезнең эшләтелгән продукциянең дә хакы барлыкка килә башлады. Бу инде әлбәттә мөмкинлек бирәчәк киләчәктә Müslüm için gene түгел, инде республика һәм инде Россия күләмдә продукциясын җитештереп, һәм танытуына түгел, әлбәттә монда инде табыш алу. Максат бит күрсәтү түгел, максат табыш алу. Табыш нәрсә дигән сүз? Кешенең тормышы яхшы, хезмәт хакы яхшы. Шуңа күрә безнең әлендә әлбәттә уңайга үзгәрешләр бик күп булды инде, Аллага шөкер. 2020 елда біз Бөек Җәүнең 75 жылдығын бәйрәм иттек. Мөслим районына 90 ел тулы, Тассырга 100 ел тулуыны билгеләп үттек. Менә әлеге чараларны үз югарылыгында үткәрә алдык дип уйлыйсызмы? Әйткәнемчә инде иң мөһиме безнең тотрыклык булды бу системаларда да. Бүген менә 31 белем бирү учреждениесендә 3000 артык балабыз укый. Бу әлбәттә күп түгел. Ләкин безнең максат бүген сыйфатны тәэмин итү. 1000 артык балабыз балалар бакчаларында укый. 2000 артык бала бүген мәктәпләрдә. Шунсы куандыра. Әле без ничә ел элек теге тизрәк балаларны мәктәптән чыгарып, әз генә калдырып, инде 10-11 класста югары саннарны артыннан куайдык. Без ул системадан киттек. Безгә максат баланы тәрбияләп, әзер рәвештә тормышта үз юлын табырга әзерләү. Шуңа күрә без бүген бер яктан белем бирсәк, икенче яктан тәрбиясенә игътибар бирәбез. Менә узакынчы елларны бу мәсьәләгә бик күп игътибар бирә башладык. Бүген инде 85% балабыз түгәрәкләрдә катнаша. Ул бит түгәрәк нәрсә дигән сүз, аның шөгылен тәэмин итү. Шуңа күрә менә без бүген инде шуның баланың рухи, әхлаки ягына игътибарны бирәбез. Нәрсә генә булса да бу безнең киләчәк. Шуңа күрә мин инде бүген рәхмәтле мәгариф хезмәткәрләренә, чөнки инде әлбәттә менә бик теге уңай үзгәрешләр, без инде бер яктан материал техник базаны ныгытсак, бүген мәктәпләр Аллага шөкер бүтән ремонтларны бетереп бара инде. Менә бу елда баланы мәктәбен ремонтлый алдык, сәнгать мәктәбен ремонтлый алдык. Әлбәттә бүген ул искиткеч матур бина булып килеп чыкты. Шуңа күрә бүген бер яктан үзебезнең мәктәпләребезне, авыл мәктәпләрен карасак, алар бүген искиткеч матуралар. Ләкин бүген тышыгына түгел, аның эчтәлеге дә булырга тиеш. Игътибар булырга тиеш, шуннан да бүген мәктәп белем сыйфатына, тәрбия сыйфатына. Шуңа күрә без инде әлбәттә зур максатлар куябыз үзебезнең укытучыларыбызга да, мәгариф хезмәткәрләрендә. Аллага шөкер, алар безне аңлап, бер-беребезне аңлашып, без матур итеп эшлибез. Бүген мөмкинлекләр тудырабыз. Мәдәнияттә, мәдәни чараларында алсак бүген көндә, алар ни генә булса да бүген без аларны уздыра алдык. Алар да шушы кешенең рухи дөньясында үз урынын алган тармак дип әйтергә була. Яшьләр сәясәте, спорт сәясәтендә Аллага шөкер бу ел уңышлар бик күп булды. Менә әле безнең Россия күләм җиңсәк тә без бик каты куанак. Бу ел инде без Европа гына түгел, дөнья күләм 2 чемпион бирә алдык. Бүген инде уже Мөслимнең чемпионнарын әйткәнемчә дөнья күләм беләләр. Бу бит әлбәттә зур күрсәткеч. Бу инде күрсәтеп тора, нинди дәрәҗәдә безнең инде эш оештырылган балалар белән, ул бит гади авыл балалары. Алар монда җыю, әзерләү, җиткерү, апарып бару, әлбәттә үзе бер зур хезмәт. Ләкин алар үзләрен югалтмыйча, дөнья күләм аларны үзләрен күрсәтә алдылар. Карыйк, бүген инвалидлар декадасы булсынмы, өлкәннәр декадасы булсынмы, алар бит барысы да ниндидер бер индикатор дип әйтик инде. Менә аларның катнашуы, кешеләрнең оешуы, мәсәлән, менә инвалидлар декадасында мәктәпләр ярмаркалар ясап, шунда саткан әйберләрне балаларга биреп, ул бит беләсезме, ул бит менә кешенең җитлеккәне, җәмгыятьнең җитлеккәне тора. Шуңа күрә безнең максат ниндидер бер тармакны үстерү түгел, ниндидер бер кешеләрне үстерү, ниндидер бер юнәлешне түгел. Безгә бүген максат менә рухи ягыбызга игътибар бирү. Чөнки нәрсә генә булсаң да кеше рухи, мәдәни, дини яктан бул бай булырга тиеш ул. Аның ички дөньясы бай булырга тиеш. Шул вакытта гына безнең нидер бер нәтиҗә булырга мөмкин җәмгыятьнең үсешендә. Чөнки нәрсә генә булса да бүген күп генә төзекләндерү эшләрен эшләсәк, менә бүген карасак, шунда бик күп эшләр эшләнде. Ләкин әгәр дә без моңа әзертү икән, без моны вата башлыйбыз, сындыра башлыйбыз, тегеләшибез. Шуңа күрә әлбәттә безгә бүген шушы булган мөхиткә әйтик барып җитү кирәк. Аның әлбәттә менә шушы булган безнең мәгариф булсынмы, мәдәният булсынмы, яшьләр сәясәте булсынмы, дини өлкәдәме башка чараларның ул әлбәттә бер этәргеч кенә. Шуңа күрә әлбәттә мин бүген бик зур рәхмәтле үзебезнең бюджет сферасында эшләүчеләребезгә, алар инде үзенең фидакар хезмәтен алып баралар. Менә шул мәгариф, сәламәтлек саклау өлкәсе турында сүз чыккан икән, инде алар быел беренче тапкыр менә шул табиблар безнең коронавируска бәйле яңа авыруга каршы көрәштә, мәгариф өлкәсе инде дистанцион формада яңа форматта эшләргә өйрәнде. Чыннан да быел бик үзенчәлекле ел булды. Biz яңа тәрәпләрдә, яңа тормышта яшәргә өйрәндек. Әле яз башында безгә инде бу пандемия турында сөйләгәндә, без бәлки әле аңа бик каты игътибар да бирмәбездер. Без аны инде нидә бүтәр дә китәр дип уйладык. Ләкин ни сәбәпле Аллаһның бер сынавы булдыр инде. Җәй көне, яз көне, кыз көне без инде моның үсешендә күрдек. Бер яктан менә яз көне инде ул дистанцион уку булды, ул бик авыр булды аны кертеп җибәрергә.
Аны президентыбыз да әйтте, әлбәттә ул бәлки хата табылгандыр. Ләкин бүген инде без аңа дәрес кенә ала алабыз. Шуңа күрә бик җиңел булмады бу форматта эшләү. Күп кенә чараларны уздыру бик авыр булды. Аңа инде социаль дистанция дибез, башка төрле башка таләпләр берме-бер артты. Бүген дә без теләгәнчә җыела алмыйбыз, теләгәнчә чараларны үткәрә алмыйбыз, теләгәнчә эшләрне эшли алмыйбыз. Чөнки нәрсә генә булса да, менә бу пандемия ул үзенең корректировкасын кертә. Ләкин шунысына әйтәсем килә, без коронавирус белән яшәргә өйрәндек. Бүген бик зур рәхмәт әйтәсем килә табибларыбызга. Бик авыр вакытта алар безнең белән ярдәмдә булдылар. Алар безнең белән булдылар. Алар безне даваладылар. Бүген менә карасак, үлем очраклары булсымы, башкалар артты. Ләкин шуны белергә кирәк, бүген 20-30 кеше көн саен үзебезнең шифаханәдә дәваланалар. 20-30 кешене без Чаллыга, Әлмәтләргә, башка төрле ковидный госпитальләргә җибәрдек. Югалтулар да булды, ләкин аңа карамастан бүген инде Аллага шөкер эшләргә өйрәндек. Рәхмәт менә бүген ярдәм иткән агромастер Илгиз Исламовка, Август компаниясына, мәрхүмнәрдән Сәрия апаларга, алар инде үз көчләрен биреп, бүген шушы менә бергә булдылар. Пакетлар тарату булсынмы, больницага ярдәм булсынмы, бик күп кенә райондашларыбыз катнашты бу акцияларда. Шуңа күрә ул бергә булганда гына бу мәсьәләне хәл итеп була. Шуңа күрә без бергә булдык дип саныйм мин. Бу елда инде бер Алла Таала инде киләсе елны безгә хәерле итсен, чөнки без зур чараларны үткәрәмәсәк, мәсәлән, Сабантуйга шул хәтлек зур әзерләнү булды. Шул хәтлек күп көч куелды. Biz инде апрель айыннан өмәләргә чыгып бөтен районны күтәрдек. Рәхмәт, мин бүген зур рәхмәтле әйтәсем килә райондашларыбызга. Бүген нинди генә эшне эшләсәк тә без күмәкләшеп эшлибез. Менә шул күмәк хезмәтнең җимеше инде ул бүген көндә. Без инде ширдән дә курыкмадык, башкасыннан курыкмадык, бергә булдык. Ләкин без аны уздыра алмадык. Инде киләсе елларны әлбәттә аларны уздырырга безгә насыйп булсын, чөнки барбер татар дөньясына мөслимне танытасы килә. Үзебезнең телебезне, милләтебезне, гырыфыбызны җиткерәсебез килә. Эшләгән эшләребезне күрсәтәсебез килә. Һәм инде нинди яхшылыклар бар дөнья күләм татарларыбызны күреп, күрешеп, уртаклашасым килә. Инде киләчәктә барбер нәрсә генә булса да җирлек үсештә булырга тиеш. Әлбәттә инде яхшы тәҗрибәләрне өйрәнеп, эшләгәндә генә без әлбәттә моны күрә алабыз. Шуңа күрә инде бер исәнми бу ширләр бетәргә насыйп булсын. Рәхмәт, бергә булдык, бердән булдык. Яңа елга аяк басканда һәркем планнар кора. Амир Хәмзович, менә сез үзегез район башлыгы буларак түгел, шәхсән үзегез нинди өметләр баглыйсыз яңа елга? Ниләр көтәсез? Мин ул хәтлек бик алга карап теге планнар курмыйм. Инде Алла Таала насыйп иткән икән, бүген бу тормышны бирергә, бүгенге көн минеке. Алла Таала миңа бирде, бүген нәрсәләр гамәл кылырга, нидер эшләргә. Шуңа күрә мин шушы көнне инде булдырылганча яхшы рәвештә үткәрергә тырышам. Шуңа күрә инде үземә килгәндә инде әлбәттә теге үземә, гаиләмә, туганнарыма, дусларыма, авылдашларыма иминлек Алла Субхан Таала бирсен, сәламәтлек бирсен, эшләргә мөмкинлек бирсен, планлаштырган эшләрне кылырга насыйп булсын, бер урында торырга насыйп булмасын. Чөнки нәрсә генә булса да бөтен кеше һәр вакытта өмет белән яши. Бер яктан без хатирә белән яшибез, хатирә ни өчен кирәк? Ул безгә тарих, ул безгә дәрес. Кайдадыр хата эшләдек, кайдадыр дөрес эшләмәдек, кайдадыр дөрес эшләдек тә, шул тәҗрибәне кулланырга кирәк. Ул хатирә. Һәм инде өмет. Өмет, ни өчен өмет? Чөнки инде без әлбәттә киләсе көнгә без инде кеше теге өмет белән яшәргә тиеш. Чөнки аның өмете булмаса, ул көндәлек белән яшәсә, бәлки ул ябылып та бетәр. Ләкин без яшибез бүген. Бүген. Шуңа күрә инде безгә менә шушы дәресләребез белән, киләчәк өметләребез белән бүген булдырылганча яхшы эшне эшләргә кирәк. Шуңа күрә инде мин райондашларыбызны да котлыйсым килә шушы бәйрәмнәр белән. Алла Субхан Тәгалә хәерле еллар бирсен, хәерле тормыш бирсен, планлашкан эшләребезне эшләргә насыйп итсен. Инде җирлегебезгә, җумһуриятебезгә тотрыклык, иминлек булсын, сугыш афәтләре килмәсен, ачлык афәтләре килмәсен. Бүген безгә шөкер кылып яшәргә кирәк. Әлхәмдүлилләh, бүген тормышыбызны карасак, ризыкларыбызны карасак, яшәгән җирләребезне карасак, бүген шөкер кылып яшәргә кирәк. Шуңа күрә мул яшибез, яхшы яшибез. Авырларыбыз да бар, ансы бер Аллаһның ниъмәтедер. Шуңа күрә менә бер-беребезгә карап, күршеләребез белән, туганнарыбыз белән бердәм яшәгәндә генә әлбәттә җирлектә иминлек һәм бәрәкәт бар. Шуңа күрә барыбызга саулык, сәламәтлек, иминлек телисем килә. Киләчәгебез һәр вакытта өметле булып, матур булсын. Әңгәмәгез өчен рәхмәт, Амир Хәмзович. Киләчәктә әлбәттә инде өметләрегез аклансын һәм эшегездә уңышлар телибез. Хөрмәтле телевизор караучылары, бүген бездә кунакта район башлыгы Рамил Муллин булды. Очрашканга кадәр исән-имин булыгыз һәм яңа еллар белән сезне.